Башка темаларга күчәбез. Казаннан Мәскәүгә 6 сәгать ярымда барып җитү мөмкин булачак. Республикабызда М12 трассасын төзү дәвам итә. Ул берничә өлкә һәм республика территориясе буенча уза. Европа, Көнбатыш, Кытай халыкара транспорт коридорының бер өлеше. Яңа трассаның озынлыгы 810 км, иң катлаулы һәм масштаблы объектларның берсе Идел аша салынучы күпер. Аның ишарында төзиләрендә күперне заманча технологияләрне кулланып салалар. Тулырак киләсе репортажда. Бу детальны ясаганда тирә-якка ычкыннар чәчелә. 1-2 минуттан металл тиешле формасын ала. Идел аша салына торган күпернең күп тонналы конструкцияләрен таштыру өчен күп санлы шундый детальләр кирәк була. Төзелешне башлаганчы субайларны сынап карыйбыз. Шушы сынаулар нигезендә без грунтның ни дәрәҗәдә тотрыклы булуы турында мәгълүмат алабыз. Күпергә барлыгы 28 трәк кую каралган. Хәзер 16 трәкне урнаштыру эшләре алып барыла. 2 трәк төзелеп бетте инде. Идел аша яңа күпернең озынлыгы 3 чакрымнан артыграк була. Аны салганда иң заманча сыналган технологияләр, ныклы төзелеш материаллары кулланыла. Күпернең аерым өлешләре гидравлик домкратлар белән күтәртелә. Күпер катлаулы алымнар белән зилсә дә, ул ышанычлы булыр дип көтелә. Булай эшләгәндә тизрәк кырылып бетәргә тиеш. Шул ук вакытта Иделдә навигацияне дә туктатып тормаска исәплиләр. Күпер төзелеше Иделнең сул һәм уң як ярларыннан бер юл алып барыла. Күпер М12 трассасының бер өлеше була. Ул Мәскәү, Владимир, Түбән Новгород өлкәләре, шулай ук Чувашия, Татарстан территорияләре аша уза. Безнең республикада трассаның озынлыгы 142 чакрым. 4 полосалы юл 5 район территориясендә салына. Хәзер җир әзерләү эшләре алып барыла. Быел 41 конструкциянең 30-ын җыеп урнаштыру эшләре тәмамланырга тиеш. Су үткәрү трубаларын сузу эшләре дә тиз арада бетәр дип планлаштырабыз. Юлның бер өлешенә асфальт җәябез. Хәзер 52 чакрым озынлыгындагы трассада эшләр алып барыла. Ел ахырына кадәр юлның барлык өлешендә эшләрне башлап җибәрү күздә тотыла. Проект гаять зур. Аның масштабы саннарда да күренә. Төзелешкә 1000-нән артык кеше, 377 берәмлек техника җәлеп ителгән. Яңа трасса төзелеп беткәч, Казаннан Россия башкаласына 6 сәгать ярымда барып җитү мөмкинлеге барлыкка килә. М12 трассасы буенча хәрәкәт 2024 елда башланыр дип көтелә. Вакытында өлгерү өчен төзелеш тәүлек буена ялларсыз алып барыла. Автомобиль юлы Европа, Көнбатыш, Кытай халыкара транспорт коридорының бер өлеше булып, төбәкнең һәм бөтен илнең икътисади үсеше өчен яңа мөмкинлекләр ача. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары.